Хайырлы ирте. Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышта. Үлемсез полк безнең күңелләрдә. 9 май җиңү көне уңаеннан үткәрелә торган гадәти чараларга үзгәрешләр кертелә. Быел без аны ничек билгеләргә җыенабыз? Шигырь белән тәрбияләү. Республикабызда елда уздырылып килә торган яшь шагыйрьләр һәм язучылар өчен татар телендә яшел сигналга сәяхәт дип исемләнгән бәйге тәмамланды. Тукайга багышлау консерваторияның опера студиясы оешуга 30 ел тулу уңаеннан шундый бәйрәм концерты булачак. Быел Бийик Ватан сугышы тәмамлануга 78 ел тула. Шул уңайдан республикабызда Бийик җиңү көнен киң колач белән билгеләп үтәчәкләр. Башкалада инде бәйрәм программасы әзер дәрәҗәдә. Башкалабыз Казанда төп чаралар кайда булачак? Бу турыда тулырак алдагы видеозмада. Казан Бийик Ватан сугышында җиңүнең 78 еллыгын бәйрәм итүгә әзерлекне башлады. 9 майда тантаналы парад булачак дип көтелә. Бәйрәм 1000 еллык мәйданында үткәрелә. 9 сәгать 30 минутта программа башланып китә. Сәгать 10-да тантаналы йөреш белән дәвам итә. Әлеге чарада Казан гарнизоны гаскәрләре, хәрби хезмәткәрләр, хәрби училище курсантлары, кадет класслары, хәрби техника һәм ретро автомобильләр катнаша. Шулай ук җиңү паркында тематик мәйданчыкларда эшләячәк дип көтелә. Анда яшь армиячылар парады һәм балалар оркестрлары катнаша. Көндезге сәгать 3-тә зур концерт планлаштырыла. Шулай ук сәгать 2-дә күңел ачу программасы Бауман урамында узачак. Җиңү көне 22 сәгатьтә матур салют белән тәмамланачак. Аны Киров һәм Ленин дамбалары арасында Казансу елгасы өслегеннән, шулай ук Казан гаилә үзәгеннән һәм Кремль янында күзәтергә мөмкин булачак. Мәгълүм булганча, быел Казанда һәм Россиянең башка шәһәрләрендә үлемсез полк акциясы уздырылмый. Шулай да акциядә катнашырга мөмкин. Теләгән һәр кеше үз героеның портретын киемдә, значокта яки автомобиленә беркетергә мөмкин. Шулай ук мәгълүматны Россия Федерациясе үлемсез полк.ру оешмасы сайтында да урнаштыра ала. 9 майга кадәр җиңү бәйрәменә багышлап 140 чара уздырыла дип көтелә. Георгий тосмасы, Кызыл кәнәфер, ветеран йортының парады, мемориаль токталар урнаштыру, фестивальләр һәм башка бик күп чаралар 25 апрельдә ук башлана. Тулырак мәгълүмат белән шәһәр мэриясе сайтында танышырга мөмкин. Динә Нәҗметдинова, Ирина Ковалева, Татарстан яңалыклары. 9 майны бәйрәм итү алдыннан илдә җиңү диктанты узачак. Узган ел ул көз көне үткәрелгән иде, быел бәйрәм көннәрендә. Җиңү диктанты өчен 200-гә якын мәйданчык җәлеп ителде. Аларның күпчелек өлеше мәктәпләрдә, югары уку йортларында һәм күллиятләрдә. Шулай ук предприятиеләр милли китапханәдә кушылды. Диктантка 45 минут вакыт бирелә. Тема Бийик Ватан сугышы вакыйгалары һәм хәрби әдәбият. Җиңү диктанты 27 апрель көнне иртәнге сәгать 10-да башлана. Алдагы видеозмабыз Түбән Кама районыннан тыл ветераны Гомәр Сафин турында. Бу көннәрдә ул үзенең 95 яшьлек юбилеен билгеләп узды. Бийик Ватан сугышы башланганда аңа нибары 13 яшь була. Сугыш чорының барлык авырлыгын күреп, тотып үстем ди ул. Ветеранның сугыш хатирәләрен Түбән Камада хәбәрчебез Гөлия Нигъматуллина да тыңлап кайтты. Өстендә бәйрәм костюмы, күкрәгендә медальләр, тыл хезмәтчәне сирәк очракларда гына шулай киенә. Бүген парадча, туган көне бит. Бийик Ватан сугышы башланганда Гомәр Сафинга 13 яшь тулган, гаиләдә 5 бала, ул иң улысы була. Әтисе фронтка киткәч, әнисенә ярдәм итәр өчен колхозда эшләгән. Әтибезнең сугышка август айында китте 41 елны, октябрь айында уже үлү турында хәбәр булды. Сугыш чорының барча авырлыгы хатын-кызлар, балалар җилкәсенә күчә. 43 елда Гомәр Сафинны хисапчы булып эшкә алалар. Аннары 3 ел армиядә хезмәт итә. Кайткач, авыл советы депутаты, баш бухгалтер, колхоз рәисе булып та эшли. Балалар, оныклар, монда торучылар барыбызда бергә җыелабыз. Бәйрәмнәрне бергә әти янында үткәрәбез. Гомәр Сафин балалары, оныклары кадер хөрмәтендә яши, аларның саны 30-га җыела икән. Соңгы 15 елда ветеран төпчек кызында яши. Таләпчән, кешелекле, ярдәмчел, ачык күңелле безнең әти ди балалары Гомәр Сафин турында. Кем идән юа, кем суга барганда киемтәләрен, чилекләрен алып шишмәгә. Кем бакчада чүп утый. Шулай яшәдек, әти-әни эшкә өйрәттеләр безне.
Гомер Хаҗи ул җәмәгать тормышы белән актив кызыксына, газета һәм журналлар яздыра, хоккей һәм футбол карый, фронтовиклар, авылдашлары турында күп яза. Аның очерклары нигезендә 2022 елда татар телендә Авылдашлар, чордашларым китабы басылып чыккан. Гөлия Нигъматуллина, Рафаэль Рәкыйпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Башка темаларга. Башкалабыз Казанда ягу сезоны тәмамланды. Бәлки күпчелек фатир хуҗалары температура алмашынуын тойгандыр инде. Җылылыкны социаль объектларда да сүндерәләр. Бу эш билгеле акрынлап барачак. Моңа 2 атна чамасы китә дип хәбәр иттеләр башкарма комитетында. Ә инде кискен салкынайта калса, җаваплы структураларга җылылык чыганакларының һәм үзәк җылыту системаларының беренче чиратта сәламәтлек саклау объектларының һәм балалар учрежденияларының эшенә әзерлеген тәэмин итәргә кирәк булачак диелә карарда. Республика клиник онкология диспансерының баш табибы урынбасары Илсур Шәймәрданов Россия Федерациясының атказанган табибы исеменә лаек булды. Әлеге исем аңа Россия президенты Владимир Путин тарафыннан бирелде. 30 елдан артык Илсур Шәймәрданов медицинада иң катлаулы авыруларны да аякка бастырган кеше. Шәфкатьле һөнәр иясе турында алдагы язмада. 10 класста укыганда миңа биологиядан укытучыбыз әйтте, сиңа врач булырга кирәк. Синнән булыр, врач була аласың син дип. Моңа кадәр Илсур Шәймәрданов әти-әнисе юлыннан аграр хезмәте буенча китәргә ниятләгән. Медицинага мәхәббәт кинәт кенә туса да гомерлеккә була. Нинди максатлар куясыз дип сорасагыз, ул максатлар бер генә көнгә дә үзгәрмәделәр. Ул һаман да шул звание алу өчен дә түгел, зур булу өчен дә түгел. Бүгенге көндә бөтен шартлар тудырылган. Диспансеризация программасы бар. Дөрес итеп кулланганда, шушы ракның беренче, икенче стадияда билгеле булу һәм ул ракны бүгенге көндә терелтеп, бу кешеләрне яңадан хезмәткә кайтарырга, я булмаса үзенең семьясына, тормышка кайтарырга мөмкинлекләр бар. Яман шиш атамасын Илсур Васил улы һәр пациентка аңлата. Инде 30 елдан артык эшли. Көн сайын 15ләп пациент кабул итә һәм өметләр бөтенләй булмаган чиракта да гомерләрен озайта. Илсур Васил улы кулыннан телефонын бер дә төшерми. Хәтта пациентлар терелеп өйгә кайтып киткәннән соң да табиб белән даими элемтәдә. Его в коллективе очень-то любят и будут любить за эту человечность. Опытный, үзенең эшен белә торган врач. И бер аңгыны гына әйтмим, онкологиядә эшләгән врачлар шул хәтле әйбәтләр. Атказанган табиб исеме бирелү турында ул чираттагы эш сәфәренә барганда белгән. Котлауларны тыйнак кына кабул итеп, яңадан эшкә керешкән. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары. Шушы көннәрдә татар әдәбияты классигы, сәясәт һәм җәмәгать эшлеклесе Гаяз Исхакыйның тууына 145 ел тулу уңайыннан парадигмалар алмашыну шартларында татар белеме, теория, методология, гамәл дигән темага халыкара фәнни гамәли семинар үтә. Әлеге чараны Республиканың Фәннәр академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты оештыра. Фәнни гамәли семинар эшендә Азербайҗан, Казакстан, Кыргызстан, Төркия, шулай ук Мәскәү, Казан галимнәре катнаша. Чара кысаларында Гаяз Исхакый көндәлекләре, Гаяз Исхакый милли куәтләр барды дип исемләнгән җыентыклары да тәкъдим ителде. Бу конференция даими рәвештә уздырыла. Ул ел сайын ниндидер әдибнең юбилеена яки галим юбилеена мөнәсәбәтле уздырыла. Менә бу ел инде ул менә Гаяз Исхакый исеме белән бәйле. Гаяз Исхакыйның туган көнне Татарстан Фәннәр академиясе берничә зур бүләк әзерләде. Аның берсе Гаяз Исхакыйның көндәлекләре. 4 ел эчендә көндәлекләрне 3 китапка бүлеп, аларны басмага әзерли башладык. Һәм Гаяз Исхакыйның көндәлекләре беренче тапкыр тулы килеш басылып чыктылар. Узган атна сәяси вакыйгаларга да бай булды. Россиядә 10нчы тапкыр җирле үзидарә көнен билгеләп үттеләр. Үзәк сайлау комиссиясында, Софиум олимпиадасында җиңүчеләрне бүләкләделәр. Думаның контроль комитеты башлыгы Олег Морозов югары хөкүмәт бүләгенә лаек булды. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Алексей Песошин парламентның чираттагы утырышында хөкүмәтнең узган елгы хисабын тәкъдим итте. Халык ара шартларга һәм Россиягә каршы икътисади чикләүләр кертергә омтылуга карамастан, республика сәнәгате таркалу урынына ышанычлы үсеш алды.
Хөкүмәт хисабына парламент комитетларының барысы да әзерленде. Тармак министрлары утырышларда чыгыш ясап, депутатларның барлык сорауларына үз темалары буенча җавап бирде. Кертелгән санкцияларга карамастан республика икътисады төп күрсәткечләр буенча үсеш алды. Ил төбәкләре арасында лидерлык позициясында тора. Җитештерүчеләр, кече һәм урта бизнес яхшы гына дәүләт ярдәме алды. Широкая поддержка оказана отраслям экономики, оказавшимся в зоне риска, а также представителям малого и среднего бизнеса. Например, системообразующие организации республики, включенные в федеральный перечень, получили свыше 40 миллиардов рублей льготных кредитов на пополнение оборотных средств. Поддержка предпринимателей превысила 83 миллиарда рублей. Основной вклад в экономический рост внесли промышленность, сельское хозяйство и строительный сектор. Бүгінгі шартларда агросәнәгать азык-төлек иминлеген тәэмин итә торган төп тармакларның берсенә әверелә. Хезмәт базарындагы вазгыять тотрыклы, эшсезлек 1%-тан әзрәк, ваклап сату әйләнеше 3%-ка кимегән. Бу автомобильләрне сатып алу кимүгә бәйле. Барлык эре заводлар һәм фабрикалар шул исәптән оборона һәм эшкәртү заводлары эшләп килә. Алексей Песошин сүзләренә караганда, предприятиеләр һәм оешмаларга бу чакыруларга тиз арада җавап бирергә кирәк. Республика оператив штабында Татарстан җитәкчелегендә һәр вакыт шуны ассызыклыйлар. Татарстан укучылары Софиум олимпиадасында җиңүче булды. Ул сайлау хокукы мәсьәләләренә бәйле иде. Егетләрне республика үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев кабул итте. Олимпиада тарихында беренче тапкыр Татарстаннан 3 укучы максималь күләмдә балл җыйган. Очрашу нәтиҗәләре буенча Татарстан укучыларына республика үзәк сайлау комиссиясе рәисе рәхмәт хатлары, истәлекле бүләкләр тапшырды. Россиядә 10-нчы тапкыр җирле үзидарә көнен билгеләп үттеләр. Казан ратушасында бәйрәм алдыннан территориаль иҗтимагый үзидарәләр арасында республика конкурсында җиңүчеләрне бүләкләделәр. 8 ел эчендә 960 территориаль иҗтимагый үзидарә вәкиле грант акчалары алган. Грант фонды 73 миллион сумны тәшкил итә. Иң яхшы берләшмәләрне эксперт советы берничә критерий буенча сайлап алды. Эшнең нәтиҗәлелеге, гражданнарның мөрәҗәгатьләренә җавап бирү, спорт һәм мәдәни масса күләм чаралар уздыру. Җиңүчеләрне вице-премьер икътисад министры башлыгы Мидхат Шаһиәхмәтов, муниципаль берәмлекләр советы рәисе Әгзам Гобайдуллин һәм профильле парламент комитеты рәисе Альберт Хабибуллин бүләкләде. Грантлар паркларны, йорт яны территорияларын төзекләндерүгә, чаралар уздыруга, торак секторының куркынычсызлыгын күтәрүгә тотыла. Олег Морозов Россия Федерациясы хөкүмәтенең югары бүләгенә лайык булды. Татарстан Республикасы депутатына югары хөкүмәт бүләге беренче дәрәҗә Столыпин медален Михаил Мишустин тапшырды. Тантана Россия Федерациясы хөкүмәте йортында узды. Бүләк Олег Морозовка илнең социаль-икътисади үсешен, стратегик бурычларын хәл итүгә юнәлдерелгән законнар чыгару эшчәнлегендәге казанышлары өчен бирелде. Исегезгә төшерәбез, Олег Морозов Дәүләт Думасында контрольлек комитетын җитәкли. Аның төп бурычларының берсе Россия хөкүмәте белән, шулай ук дәүләт аудитының югары органы Хисап палатасы белән нәтиҗәле хезмәттәшлекне оештыру. Элегрәк Столыпин медальләренә Татарстанның беренче президенты Минтимер Шаймиев, Федерация советы башлыгы Валентина Матвиенко, Россия тышкы эшләр министрлыгы башлыгы Сергей Лавров һәм башка күренекле дәүләт эшлеклеләре лайык булды. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Республикабызда елда уздырылып килә торган яшь шагыйрьләр һәм язучылар өчен татар телендә яшел сигналга сәяхәт дип исемләнгән бәйге тәмамланды. Казан дәүләт мәдәният институтында әлеге конкурска нәтиҗә ясадылар. Кемнәр җиңүче дип табылды? Фәннур Хәсәнов репортажында. Яшел сигналга сәяхәт республика конкурсын Татарстан язучылар берлеге, тормыш иминлеге фәнли үзәге һәм Казан дәүләт мәдәният институты белән берлектә оештырды. Бәйгедә юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүне пропагандалаучы яшь шагыйрьләр һәм язучылар катнашты. Бу безнең конкурс яшел сигналга сәяхәт дәүләт бюджет учреждениесе белән һәм юл хәрәкәте иминлеге инспекциясе белән без бу конкурсны оештырабыз. Һәм бу балалар бөтен республикадан безгә килделәр бүген, и без бүген аларга урыннарны билгеләйбез. Аларның
һәрбер эше беренче урынга ялауы. Һәрбер тема актуаль, без аларга бик рәхмәтле. Яшел сигналга сәяхәт республика иҗади конкурсының төп максаты татар телен популярлаштыру. Шулай ук балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләрне һәм кече сыйныф укучыларын юлда иминлек кагыйдәләренә өйрәтүне, шигърият һәм шәшмә әсәрләр аша пропагандалауны, популярлаштыруны күздә тота. Мин жюри әгъзасы буларак ничәнче ел бу чарада катнашам. Татарча укыган шушы язмаларда әкият рәвешендә язылганнары да, шигырь рәвешендә язылганнары да, пьеса рәвешендә язылганнары да бар иде. Һәм ничектер дип әйтим, марсианнар да бар иде монда. Марсианнарга да аңлаталар иде балалар. Менә ничек итеп җирсәң менә зебра аша чыкканда, юл аша чыкканда һәм әлбәттә теге машиналар белән йөргәндә ничек үзеңне тотырга икәнен балалар моны белеп язалар. Җиңүемә шундый шатмын. Бу конкурс бик үзенчәлекле конкурс. Ул бит балалар өчен иң беренчедән һәм тәрбиячеләр өчен бигрәк тә, чөнки без нәкъ менә балаларны шушы йөрү кагыйдәләренә өйрәтәбез. Бу конкурс бик кирәкле конкурс дип саныйм. Җиңүчеләрне берничә номинациядә билгеләделәр. Фәннур Хәсәнов, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Бу сезонның йомгаклау премьерасы күптән түгел Галиәскәр Камал театрында узды. Рөстәм Галиуллинның әсәре буенча «Көзге кайтаваз» дип исемләнгән спектакльнең премьерасы тәкъдим ителде. «Көзге кайтаваз» пьесасы Татарстан мәдәният министрлыгының махсус премиясына лаек булган иде. Спектакльне беренчеләрдән булып Искәндәр Гыймалдинов та карап кайтты. Камал театры язучы Рөстәм Галиуллинның «Көзге кайтаваз» дебют пьесасы буенча спектакль чыгарды. Жанры комедия. Төп герой атаклы профессор яраткан ир һәм әти. Тамашачы хузурына гаиләнең үрнәк моделен тәкъдим итәләр кебек. Әмма бер вакыт ишекне үткәннәр шокый. Идеаль образ мизгел эчендә җимерелә. Татар теленең шундый камил, матур яңгыравына, дәреслекләрнең булуына да аларның зур өлеше кергән. Шуңа күрә бу персонаж миңа шунсы белән кызык та, аның теге акларлык, якларлык ягы да бар, шул ук вакытта аның прокуроры булып менә сез шундый дип әйтерлек ягы да бар. Спектакльне театрның баш режиссеры Фәрит Бикшәнтәев куйды. Беренче тапкыр пьеса геройлары театр сәхнәсендә җанландылар. Постановка яңа татар пьесасы конкурсында махсус бүләккә лаек булды. Бу спектакль минем беренче спектаклем, дебют спектакль дип әйтергә мөмкин. Ул яңа татар конкурсында, яңа татар пьесасы конкурсында әлеге пьеса белән катнашкан идем һәм анда махсус премияга лаек булды. Һәм шушы ул бер шатлык булса инде, аның куелуы икеләтә шатлык. Геройларга бер-берсе белән якынрак аралашырга туры килде. Тамашачыларга мәхәббәт, гаилә, тугрылык һәм тормышның чын кыйммәтләре хакында персонажлар белән бергә уйланды. Яшь аралаш көлде. Әлеге тарихның нәрсә белән тәмамлануын белергә теләүчеләр Камал театрына билет алырга тиештер. Спектакльне тагын 31 майда һәм 17 июньдә карарга мөмкин булачак. Искәндәр Гыймалдинов, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары. Консерваторияның опера студиясы оешуга 30 ел. Шул уңайдан бүген Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында Тукайга багышлау дип аталган бәйрәм концерты үткәрелә. Бу чарадан тыш та опера студиясы апрель ае дәвамында татар музыка сәнгатен сөючеләргә бик бай репертуар тәкъдим итте. Югары сәнгать тәэсирләре белән Мөршидә Җихан уртаклаша. Казан опера студиясының беренче зур театраль проекты Җәүдәт Фәйзинең «Башмагым» музыкаль комедиясының куелышы. Оешуларны 30 ел уңайнан үткәрелгән Татар музыка театры җәүһәрләре концертында да әлеге спектакльдән үзек күрсәтелде. Опера студиясыннан бик күп солистлар үсеп чыкты. Шушы дәвамлы булсын иде. Яңа опералар язылып, татар милләтен байытып торсын иде. Яңа опера иҗат итүчеләр өчен татар музыкасы җәүһәрләренә багышланган концертлар аеруча кадерле. 30 еллыкны үткәрү Казан консерваториясы опера студиясының ул зур вакыйга. Икенче яктан, менә минем шәхси мөнәсәбәтем дә бар опера студиясына. Чөнки Эльмир Низамов белән безнең иң беренче эшебез шушы опера студиясында башланды. Беренче адымым музыкаль театрда ул опера студиясы белән бәйле, чөнки мин
Казан консерваториясын Алтын Казан дигән мюзикл белән тәмамладым һәм аны безнең опера студиясы башкарды һәм ул миңа илһам һәм канат бирде. Илмир, дәвам ит бу өлкәдә эшләүеңне, чөнки менә кешегә яшь вакыттан ук музыкаль театрны күрсәтмәсәң, аңа шундый лаборатория сыман булмаса, аннары аңа авыр булачак. Авырлыкның бер җиңеллеге дә була, бигрәк тә янәшәңдә тәҗрибәле остазлар барында. Әлбәттә, бу опера студиясыннан минем укучыларым бөтенесе опера студиясы аркылы чыкты, сәхнәсе аркылы чыктылар. Бик күп партиялар җырладылар. Менә башмагым дип әйтеп киттеләр. Анда Артур Исламов минем укучым иде. Айгөл Хәйри минем укучы, Филүс, алар шундый көчле. Остазлар укучылары белән, укучылар остазлары белән горурлана. Укытучыларга рәхмәт белдерәсем килә. Беренче курстан алып, менә шушы опера студиясында катнаштырып, алар инде теге ул концерт белән концертларда чыгыш ясау ул бер эш, ә инде менә ниндидер опералардан өзекләрдә катнашу ул инде менә минем мәсәлән балачактагы хыялым ул актер буласым килгән иде. Менә шушы актер буласы килгән хыялны монда берникадәр тормышка ашыру булды. Күпме җырчылар бөтен дөнья опера сәхнәсендә чыгыш ясыйлар. Розель Катин, мәсәлән, Гульнора Катина. Һәм менә бу зур байлык минем өчен безнең бөтен татар милләтне менә күтәрә, мәдәниятне күтәрә һәм опера студиясына бик зур рәхмәт. Мин аларга уңышлар телим һәм күп матур студентлар. Опера студиясы барлыкка килүгә Казан консерваториясы каршында опера белгечләре әзерләү кафедрасын оештыру зур этәргеч бирә. 1993 елда Рубин Абдуллин консерваторияның яңа бүлекчәсе буларак опера студиясын ача. Ачылганнан бирле аның сәнгать җитәкчесе Әлфия Җаббарова. Мин бик канәгать, чөнки менә бу концертта без чакырдык төрле елда бетергән безнең шәкертләребезне, студентларыбызны. Алар инде хәзер кем халык артисты, кем заслуженный Республики Татарстан деятель искусств, кем артист, кем театрда эшли, кем укыта. Алар шулкадәр тарихлары бай бу җырчыларыбызның. Менә алар бүген бездә концертыбызда үзенең иҗатын күрсәтәләр. Элек без аларны өйрәтәрик, ә хәзер алар безне куандыралар. Соңгы елларда Казан опера студиясе сәхнәләштереп күрсәткән әсәрләр арасында Җәүдәт Фәйзинең Нәкый Исәнбәт либреттосына иҗат ителгән Хуҗа Насыретдин да бар. Шулай ук Нәҗип Җиһановның 50 ел буена зур сәхнәдә күренмәгән Түләк операсының куелышы да Казан консерваториясының казанышы. Музыкальная жизнь журналы аны елның иң уңышлы сәхнә әсәре дип бәяләгән иде. Берсеннән-берсе талантлы җырчылар әзерләүче опера студиясенә 30 булса, беренче Сания операсы язылуга тиздән 100 ел тула. Бәлки шул зур вакыйга Татарстан баш каласында музыка театры ачуга тәргеш бирер. Мөршидә Җиһан, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары. 1 майда Казанда елга трамвайында экскурсиялар башлана. Ул Казан су елгасы буйлап һәр сәгать иртәнге 10-нан кичке 8-гә кадәр йөриячәк. Елга трамвайында йөрү 1 сәгатьтән алып сәгать ярымга кадәр дәвам итә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген студияда кунакта Габдулла Кариев театр артистлары Лилия һәм Илнар Низамиевлар булачак. Ә мин Шулпан Әмирей сезгә хәерле имин көннәр теләп, бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.